Сағындырған жайның башларында, сабан тойы туған яғында, жиылышқан дуслар майданларға, езлерінде шатлық шағыла. Нәрсе сабан тойыбыз аша бір дәмлекті тағынданы көтерсек, biz barımızda büyük şad buluruz. Sizge şulay bir-birimizni ihtiram etip Tataristan yerine kelgani için barınızga da büyük zor rahmet. Sizge, özünüzge, oilalaringizga, yaqinlaringizga tinchlik, salomatlik, uzun ömür hem oila baxti tilab Allah bersa, sabon to'ylarimiz muborak bo'lsin. Hozir endi barımızda birga borib, oshib, g'ururlanib, umid bilan baxtli yaşarga yazsın. Sabantoy bilasizlar. Әлеге Сабантойның мақсаты достық һәм туғанлық. Чөнки бу безнең ата-бабаларыбыз гомер-гомергә күршедән килен алганнар, күрше улын башка чыгарганнар, күршегенә авылга башка чыгарганнар. Һәм менә тарихны эзләгәннән соң, чынлап та мин 320 еллык тарихны эзләгәннән соң авылның шуңа тап булдым. Һәрбер шушындагы күршегенә башка чыгарганнар, күрше авылдан килен алып килгәннәр, Акның суының тиягыннан килен алганнарына күп очракта менә шулай берләр. Шушылардан уйлыйлым, мин әйтәм, без бит туганнар, нигә бер яшәмәскә? Хәзерге заманда шундый теге азрак һәркем үзенә бикләнгән заманда мондый бәйрәмнең кирәге һәм бергә булуның кирәге бик кирәктер. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәрбер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе йөрәк түрләремнән түгеллә. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәрбер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе йөрәк түрләреннән түгеллә. Шатлык тулы ылы бәйрәм бездә, кайта дуслар аңа кайданда, яшәү дәрте биреп һәммәбезгә, Сабантуй егерли мәйданда. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәрбер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе йөрәк түрләремнән түгеллә. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәрбер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе йөрәк түрләреннән түгеллә. Матур булсын илнең киләчәге, имин булса иде еллары, елдан елга һәрчак бүгенгедәй гөрләп торсын сабантуйлары. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәрбер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе йөрәк түрләреннән түгеллә. Азнакайлылар, Irak yerlerini yakın edip kaytkan yaktaşlarımız, beyramimizden muhterem konakları, Gemleşe yayı bilen halkımızın kütüp olgan, yaratkan beyrami Sabantuy'a kilip gitti. Bu yıl beyramimiz bizim için ayrıca istelikli. Aznakayda tübe gara ıp buya Sabantuy'un utkerebiz. Sizni barşağızını da ihlas kümülümden halkımızın milli beyrami Sabantuy'u bilen tebrik eden ilk ulaştığı beyramini o'tkaruv bizning uchun zo'r javoblılık ham shu vaqtda g'ururlik da bo'lib turadi. Iq yilg'asi ilig'likdan bizning tariximizda zo'r rol o'ynagan. U turli өлkələrini ham anır yashashasida yashovchi millatlarni birlashtiruv yilg'asi. Aznaqay yerinde tübegara ıq bo'yi Sabantуy o'tkaruga mumkinlik bergan respublikamiz yetakchiligini hürmetli konaklarımızga Tataristan Respublikası Premier Ministri o'rinbosari, bütün Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi Shahrazi Vasil Gayazovga, bütün Tatar Kongresi yetakchisi Zakirov Rinat Zinnurishga halkımız isminden giren rahmetimizni yetkazamiz. Sizni barınızda da eng birinchi Respublikamızın prezidenti Rustam Nurg'aliyo'li Mingixanov isminden, hukumat isminden, bütün dünya Tatar Kongresi hem şahsen özüm isminden halkımızın
иң көтіп алған, иң көркем, иң матур бәйрәмнәрнең берсе Сабантуй белән тәбрик итәм. Сезгә барыгызга да саулык, сәулек, гаилә бәхете телим. Хөрмәтле азнакаялар, хөрмәтле Марсель Зуфарович, үземнең бөтен дөнья конгресс исеменнән рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки Акбая Сабантуй үткәрү ул бер караганда зур горурлык булса да, аның икенче караганда мәшәкате дә бар. Шуңа күрә татар халкы һәр вакытта да әйтә, ашаган белмәй, тураган белә ди. Без монда килеп калган да беренчедән сезнең нинди кунакчылыгызны, ничек татар халкы һәм бүтән милләтләр белән шушы Сабантуйга әзерләнүегезне күрдек. Беләсезме, әле менә күпме генә өлкәләрдә, күпме генә районнарда, шәһәрләрдә булып, менә сездә Азнакайда сәгать 10-да килеп, мәйданның шыгырым тулы булып, бер-беребезгә бәхетле, бер-беребезгә рәхмәтле, бер-беребезгә шатлыклы булып, елмаеп, каршы алып, әле андый өлкәләрне, районнарны күргән юк иде. Вакытта да бу зур горурлык һәм сезгә зур рәхмәт. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәр бер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе йөрәк түрләреннән түгелләр. Сабантуй бүген бәйрәмдәр һәр бер күңелдә җырга әверелеп шатлык көе